Битбау ауыл жерлігі муниципал бөлімлігі уставы һәм башқарма комитеті положениесі негізінде ауыл жерлігі советі һәм башқарма комитеті бюджет үтәліші, территорияларны түзүкләндерүү, яшелләндерүү буенча мероприятиялар оештыруу, урамнарны яктыртуу, пожар куркынычсызлыгы таләпләрен үтәү, авылларыбызны газ, электр су белән тәэмин итү эшләре белән шөгыльләнә. Битбау җирле үзидарәсе территориясендә 3 авыл урнашкан. Битбау, Куян, Ахматовка. Территория 3989 гектар җирне биләп тора. Шуларның 2860 гектары чәчүлек басу, 179 гектары көтүлек һәм 183 гектары болынлыклар. 2015 ел күрсәткечләренә тукталып китсәк, Битбау авылы җирлегендә хуҗалыклар һәм халыклар саны буенча шушындый мәгълүмат китерергә була. Барлык тораклар 14 елда 470 булса, 15 елда 472 һәм 16 елда 474. Бу урында менә шундый мәгълүматка тукталып үтәсе килә инде. Барлык йортлар саны 474 булса, бүгенге көндә шуларның 217сендә кеше яши, 133-е дачникларның өе, 124 йортта беркемдә яшәми. Халык санына килсәк, Битбауда 14 елда 588, 15 елда 572 кеше булса, хәзер 551 кеше пропискада тора. Бу 21 кешегә кимегән. Халык саны буенча да шундый ук мисал китерергә була. Барлыгы пропискада 551 кеше булса, бүгенге көндә Битбау авылында Битбау җирлегендә 339 кеше яши, 212 кеше пропискада булып та Битбау авылында яшәмиләр. Калган барлык мәгълүматлар сезгә китерәсе бүгенге көндә Битбауда яшәүчеләргә генә чыгып исәпкә алынды. Шушы 339 кешенең эшкә яраклысы бүгенге көндә 63, эшсезләр 30, пенсионерлар 276, туучылар 1, үлүчеләр 16. Авылның 77% пенсионерлар, уртача яше 67,1. Шулай булса да, авыл әле яши. Авыл халкының тормышы күп финанс чыгымнары чыгуга карамастан, көннән-көн яңара, матурая, яшелләндерелә, торак йортлар, сарай гаражлар, теплицалар төзелә һәм капка коймалар заманча төзелеш материаллары белән алыштырыла. Дәүрәтле электрлекләр 2014 елда 375 баш булса, 15дә 307-гә калган, быелда инде 280 башка кимегән, 27 калган һәм 27 башка кимегән. Савын сыерлар барлыгы 164 булган 14 елда, 15 елда 138, быелда 119 башка калган. Һәм сарык кәҗәләр 14 елда 428 булса, 15 елда 420 һәм быелга 447-27 башка арткан. Һәм инде атлар 3 башка кимегән. Бүгенге көндә 24 баш ат бар. Күргәнегезчә, барлык күрсәткечләр буенча да безнең җирлектә кимү тенденциясе күзәтелә. Моның сәбәбе тәхмин авылның картаюын китерелгән. Бүгенге көндә уртача алганда уртача мәгълүматлар буенча авылда иң яшь гаилә 40 яшьтә, бу гаиләдән Илдарлар гаиләсе һәм иң карт гаилә 89 яшьтә, Галимов Касымов гаиләсе. Авыл советы янындагы бакча, мәктәп, культура яннары сарык үтү туплый торган урын түгел. Басуда кемнәрнеңдер мал тактасын эчендә иген чәчмиләр, пешәндә үстермиләр. Авыл халкы җәй көне болыннан үзенә җитәрлек пешәнне үз көче белән чабып иеп куйды. Җирлек буенча барлыгы 1200 тонна пешән әзерләнде. Мал асрау өчен һәр хуҗалык үзенә җитәрлек күләмдә фураж сатып алды. 2015 елда Битбау һәм Куян авылларыннан 1736 центнер сөт җыелды. Ноябрь ае өчен 1 литры 16 сумнан расчет ясалды. Авыл җирлегендә бер мәдәният йорты, бер клуб, 2 китапханә, 2 паб, почта бүлекчәсе, 3 кибет, 1 кунакханә бар. Кахир исемендәге Аятулланың белем бирү мәктәбенә 6 бала йөреп укыйлар. Автобус шоферы Илгиз Закиров иш авылында балаларны нинди генә һава торышы булуга карамастан мәктәпкә йөртә. Үзара салым акчасы ул бер кешегә 300 сум буенча җыелырга тиешле икән, план буенча 120 мең сум җыелырга тиешле. Безнең хөкүмәт һәр бер сумга 4 сум өстәп биргәндә, безнең 480 мең сум акча булырга тиешле, ләкин бүгенге көндә 60 мең сум гына җыелды. Моның сәбәбе инде пропискада булып та бездә яшәмәгән кешеләрдән һаман җыелдырамыйбыз. Бу акчалар безнең авыл җирлеге өчен зур проблема булган конкурс калдыкларын чыгаруны оештыру өчен кулланылачак. Алдагы ел планына районнан килеп конкурс калдыкларын җыюны оештыруны керттек. Яңгыр куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү аркасында быелның апрель аенда Куян авылында 3 йорт янды. Ул янган йортлар ихатасында үскән агачлар корыдылар. Газ һәм электр шифрларын ачып, тагын да зуррак файдага чыгарырга мөмкиннәр. Авыл халкы газ һәм электр хезмәтләре ярдәме белән ул агачларны кисү өчен язга кадәр тормышка ашырасыдыр. Шулай ук 8 ноябрь төнендә Битбау авылында да бер хуҗалыкта янгын чыгып, йорт тулай янып бетте. Авыл халкы җыелышып Нурия Бадырфановага акчаларда ярдәм күрсәтте. Битбау авыл җирлеге буенча 1417,5 гектар бай җире рәсмиләштерелеп, Мензелинский Зория агрофермасына арендага бирелде. Бай җирләре өчен сентябрь аенда халык 2 центнер исәбеннән фураж алды. Җирлек буенча рәсмиләштерелгән бай җирләре 575, 141 кешенең җире рәсмиләштерелмәгән.
Бекбау ауылы жерлігіне кірген жерлердің 97,21 гектары органик кругнизеледі. 2016 жылға бурышлар һәм планына белендесін тоныштырып кетесін келейін. Ең бірінші біздің ауыл советі бинасына капиталь ремонт жасау бурышы тұра 2016 жылда Гагарин урамы юлына ремонт жасау тұра. Яңа зират құймасын тұтып бітіру бұл 250 метр шамасы қалды біздің Бекбау ауылының Ленин комсомол, Куян һәм Ахматов ауылдарына яңа электр үткәргечләре сузып яктырткыч лампочкалар қою. Иске зират құймасының зеленая урамы яғын яңарту. Ленин урамының қалғаны үшіне Береговая урамына су линиялары созып бітіру, ауыл жерлері территориясын түзіклендіру, мұнда енді мәсет янындағы бақша һәм иске мектеп янындағы барлық территория кірі, 3 ауылда да свалкаларны тәртипке келтіру, Куян Ахматовка ауылдарында юлларны ремонтлау һәм ауыл халқы сұрауы бойынша Куян ауылына құйы қазу.